Шар саман жир. Жирнің нинди формада болуы кишилерни бұрынғы замандардан қызықсындырған. Элекке замандарда ол куплер үшін яссы диск, ақошақта ярым сфера болып көрінген. Алар жирні бүтін дүнияның өзегі, Әқияш білән башқа барлық жисімлер жир тирәлі хәрәкәтләнә дип күзаллағаннар. Ләкин фән һәм техник прогресс үскән сайын, кешеләр безнең планетаның яссы диск түгел, ә шар формасында булуын, аның Қияш тирәлегенә түгел, үз күшәре тирәсендә дә әйләнүен испат итә алалар. Планетабызның шар сыман болуы 7-ші ғасырда оқ Изге Құрән аятларында тасвирланған. Мәселен, Изге Құрәннің Әз-Зумәр сүресінің 5-ші аятында былай дейілі. Ол күкләрні һәм жирні хақ білән яралтты. Ол түнні күнгә кертә, күнні түнгә кертә. Ол Қияшны һәм Айны да буйсындырған, аларның һәр бере билгеләнгән бер вакытка кадәр йөзеп йөриләр. Ол бөек һәм гафу итүче. Кауара егеленең башлангыч формасы түгәрәкләү. Түгәрәк шар сыман форма бирү. Урау дип тәрҗемә ителә. Ягъни гарәп телендә бу сүз ниндидер түгәрәк әйберне урауны күздә тота. Мәсәлән, бу фигыл башка шалма урауны тасвирлаганда кулланыла. Аятта төнне көн, ә көнне төн урау турында әйтелә. Мәктәп курсыннан билгеле булганча, планетабызның сфера формасында булуы һаманың үз күчәре тирәсендә әйләнүе нәтиҗәсендә көн белән төннең акрынлап алмашынуы билгеле. Димәк, Изге Құрәннең югарыда китерелгән аятендә әйтелгәнчә, көннең һәм төннең алмашынуы каплау принципы буенча була. Ә хәзер Құрәннең тагын бер аятенә игътибар итик. Ән-Нәзигат сүрәсендә түбәндәге юллар бар. Төнен караңгы итте, көндезен дә уртага чыгарды. Жирне ул моннан күкнең яртылашыннан соң Мәккәдән башлап түшәде. Шуннан соң суын һәм утлавын чыгарды. Тауларына да олаларына кокшамас итте. Менә болар сезнең һәм тереклек таварыгызның файдасына эшләнде. Жәйу мәгънәсендә кулланылган даха сүзенең тамыр мәгънәсе нәкъ менә шар сыман формалар белән бәйле гамәлне аңлата. Һәм шар тәгәрәтү, яки тигез эшләү, шомарту дип тәрҗемә ителә ала. Мәсәлән, страусның йомырка салу өчен оя ясау процессын һәм йомырканы үзендә билгеләү өчен даха сүзеннән ясалган сүзләр кулланыла. Ләкин ни өчен Изге Құрәндә планетабызның шар сыман булуы турында турыдан-туры әйтелми? Бу аятләр гомумән Изге Құрән 7-нче гасырда кешелек дөньясы хәзерге кебек киң белемгә ия булмаганда индерелгәнен онытмаска кирәк. Аны аңлау, шулай итеп кешеләрне Құрәннән читкә тәрү, Аллаһ Тәгалә илчесе аша яңа дингә каршы чыгу кебек кабул ителергә мөмкин иде. Фән һәм үсеш нәтиҗәсендә кешелек дөньясы үзләренең белемнәрен киңәйтә һәм җирнең элек күз алдына китерелгәнчә түгәрәк яссы диск түгеллегенә инана алганнар. Әлбәттә, Изге Құрән авторлыгын теләсә кемгә язып була, әмма аның шын авторы Аллаһ Тәгалә булудан туктамаячак. Чөнки Изге Құрән безнең планетаны шар рәвешендә яраткан, кеше тормышы өчен яраклы итеп эшләгән Аллаһ Тәгалә тарафыннан иңдерелгән вахи. Һәм Раббыбыз Қиямәт көненә кадәр әлеге вахине саклаячак.